Әти әнисе белән телефон аша гына аралашып торалар. Казанда укучы Кытай студенты Юнши кышкы каникулларга туган иленә кайтып китмәгән. Куркыныч ди, якыннары өчендә борчыла. Они сказали, что сейчас они остаются дома. Хәзер әти әнинең дә яңа ел каникуллары, алар өйдә генә булабыз диделәр. Бер кая да бармыйлар. Вирус белән хәлләлегә тотыруклы диләр. Үз сәламәтлекләрен саклап калу өчен төрле чаралар күрәләр, спорт белән шөгыльләнәләр. Бүген Казанда 1000-гә якын Кытай студенты белем ала. Быел каникуллар Кытайдагы яңа ел каникуллары белән туры килгән. Тик күпчелек өйләренә таралышмый. В этом году я не мог. Мин беренче курста укыйм. Сагынсам да кайтып булмады. Кайткан очракта да кире килгәндә 2 атна карантинда булырга туры килер иде. Шуңа каникулларны монда уздырырга булдык. Кытайдан кайтучы туристларны аэропортта 2 тапкыр махсус җиһаз аркылы тикшерәләр. 14 көн эчендә температура күтәрелеп авырый башласалар, хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә кушалар. Бүгенге көндә шундый 12 кеше хәле начарланып табибка барган. Аларны тикшергәннәр, коронавирус ачыкланмаган. Роспотребнадзор белгечләре хәбәр иткәнчә, вирус кешедән кешегә һава аша иярә. Кытайдан кайтучы посылкалар куркыныч тудырмый ди. 2500 пассажиров и членов экипажа. Бүгенге аэропортта 32 мең ярым кешене тикшердек. Шуларның 2 мең ярымы Кытай Республикасыннан кайтучылар. Роспотребнадзор белгечләре әлеге вирустан саклану өчен кулдан килгәннең барысында эшли. Халыктан профилактика кагыйдәләрен үтәүне сорыйбыз. Социаль челтәрләрдә безнең республикада 4 кешенең коронавируска шикләнеп хастаханәгә салынуы турында шушындый хат тарала. Куркырга кирәкме диләр Роспотребнадзорда, чөнки бу 4 кеше шикләнелеп палатага салынган, әмма соңыннан куркыныч диагноз расланмаган 12 кеше исемлегеннән. Бүген Казаннан Кытайга самолетлар очмый, коронавирус сәбәпле рейслар туктатылды. Шулай да бүген Кытайда ял итүче татарстанлылар бар әле. Алар 3 самолет белән кайтырга тиеш. Соңгысын 4 февральдә каршылашаклар. Фәризә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.